Әлеге экспонаттар Казанның Кремлендә табылган. 20 гасырның 90 елларында безнең археологларыбызга әлеге Казан Кремлен казырга рөхсәт бирделәр һәм шуңа күрә безнең менә Казанның нәкъ 1000 ел булуы шушы вакытта расланды. Керамика күрсәтелгән биредә 8-10 гасыр һәм шулай ук безнең акча дирхәмнәр, беренчесе ярым дирхәм, төрек дирхәме һәм дирхәм. Әйе. Икенчесе безнең чех акчасы. 10 гасыр икесе дә һәм шушы акчаларга бәйле рәвештә безнең Казанга нәкъ 1000 ел булуы турында біз түгел әйтә алдык. Һәм 2005 елда Казанның 1000 еллыгын бик әйбәт кенә бәйрәм иттек. Һәм күрәсез әлеге биредә безнең Төрки дөнья дигән панно күрсәтелгән. Сул ягында Кытай стенасы бар. Уң ягында, сул ягында безнең көнбатыш, ягъни Казан аша безнең Бөек Ифәк урнашкан күрсәтә торган панно булсын. Һәм шулай Казанның символлары да күрсәтелгән. Казан һәм Казанның эчендә безнең җилән еланы, Казанның гербы булып тора. Менә шушы бер җырларында ничек дип җырлый әле? Кем үз теләге белән туган илдән китсен ди. Шуннан да туган җир ул барыбыз өчен дә изге. Без инде менә ничә еллар, 90 еллардан соң бигрәк тә Кытайдагы милләттәшләребез белән аралашып яшибез. Сезнең аркылы тагын бик күп илләр белән аралашып торабыз. Австралиялар менә, Төркияләр, барысы да сезнең белән бәйләнгән. Европадагылар да, Америкадагылар да барысында да тамырларында Кытайдагы милләттәшләребезнең тамырлары ярылып ята. Без менә Казанда инде 20 елдан артык бүтән дөньядан татар яшәсен дип, татар Казанга җыелсын дип яшибез. Бу уртак тарихи ватаныбыз. Шуңа күрә дә сезне Казанга бик теләп көтеп алабыз. Килгән саен үзебезчә кунак итәргә тырышабыз. Ничек килеп чыга торгандыр, ләкин менә сезнең Казанга еш тартылуыгыз миңа өмет уята. Димәк, без бик начар кабул итми торганбыздыр дип уйлыйм. Менә яңа килгән төркемне дә сез башта 100 кеше диде Аббас әфәнде. 100 булса да кабул итә идек. Аннан соң 60-ка калды. 60-сы да бик күп. Шуңа күрә дә килгәнсез, рәхмәт, сезне төкле аягыгыз белән дип әйтәсем килә.